Неше күндер суган аша. Суган. Суган аша. Точно нәрсәләр җитмисең. Аңа нәрсә җитми белмим, миңа һәрвакыт сез җитмисез. Шуңа күрә 2004 елга җитеп киләбез, дуслар. Әйдәгез әле беркәләп шушы матур җырны Оскар Усманов белән Рамис Әймәт иҗат иткән җырны искә төшереп җырлап китәбезме, Уфа? Әзермесез? Unuturga күпме теләсәм дә, йөрәгемнән һаман китмисең. Гомер елгамага салмак кына, тик син генә җанга җитмисең. Сүнде сыман кояш күкләрендә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Сүнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Төннәр буе укыйм хатларыңны, искә алып бергә чакларыны, ул чакларыны моңлы бер җыр итеп, йөрәгемдә мәңге саклармын. Сүнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Сүнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Тагын язлар килде каршыма, күңелләрем тагын ярсына. Хәбәр салсаң гөрләвекләр булып, йөгерер идем синең каршыңа. Сүнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Сүнде сыман кояш күкләремдә, син җитмисең җанга син генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә. Синнән башка иркәм, синнән башка йөрәгемне аңлар кем генә.